Hayırlı gün, isемсіз hürmetli коллегалар, студентлар. Бүгін Татар информат бұғат агентлігінде біз Юсуф Баласағуниның Құтатқу білік әсерінің қазіргі татар тіліне тәржімесі біздің Мирас журналында басылуы түгеллену оңайынан матбуғат конференциясына жиылдық. Есіңізге түшірем, Татар информ Татар сайтында біздің матбуғат конференциясының онлайн трансляциясы бара. Әгер де бізді қараушы журналистлар болса, һәм журналистлардың сұраулары туса, рәхим етегіз шәріхләргә сұрауларыңызны язығыз. Мен ise біздің қонақлар белән таныштырам. Біздің Мирас журналының баш мөхәррире, язучы Ләбиб Лерон. Бу әсәрне тәрҗемә итүче галим, профессор Рифкат Әхмәтҗанов, КФУ галиме филология фәннәре докторы Хатип Миңнегулов һәм Ләйлә Минхаҗева шулай КФУ профессоры филология фәннәре докторы. Ул әлеге әсәрне хәзерге студентларга укыту белән мәшгуль һәм ул бу хакта да сөйләр. Әлбәттә, Ләбиб абый, иң беренче сүзне сезгә бирик. Бу тәрҗемәнең безнең Мирас журналында басылуы күпме дәвам итте? Ничә еллар? Рәхим итегез. Дөньяның иң мәшһүр әсәрләреннән берсе, менә ул Юсуф Баласагунинның Кутайткыч билек белән инде Кутатгы билек дип тә бастырдык, безнең икенче исеме белән дә барды янәшә. Менә шушы әсәр безнең Мирас әле шым Мирас чагында, менә 2013 елның 10 октябрендә шушы сан белән шыга басыла башлады. Ул чактаның баш мөхәррире шым Мирасның Илфак Мирзаулы Ибрахимов, без инде аны Мөхәммәд Мирза дип беләбез. Ул редактор булган чагында дөнья күрә башлады. Аннан инде менә безнең Мирас журналы бу күркәм эшне дәвам итте. Бу әсәр шул хәтле кыйммәтле, шул хәтле уникаль әсәр. Аны инде безнең хөрмәтле мөхтәбәр галимнәребез үзләре бер кат аңлатырлар. Мин инде кыскача гына әйтәм. Мин аны тормыш китабы дип атар идем, тәрбия китабы дип атар идем. Аның менә ничә гасырлар элек язылган шушы мәшһүр әсәрнең кыйммәте шул хәтле зур ки, андагы афоризмнар, андагы әйтелгәннәр бүгенге көнгә менә бермә-бер туры килә. Бүген көнгә шул хәтле менә шагылыш таба торган көзгесе дип әйтер менә бүген көнне шагыштыра шушында. Бу китапны укып чыккан кеше күпмедер сабак та ала, гыйбрәт та ала. Иң гүзәл әсәрләрнең берсе бу төрек дөньясында, гомумән дөнья әдәбияты дөньясында, дөнья тарихында. Мин инде узын сүзне узакка сузмыйча, бу китапны әйткәнебезчә Рифкат абый Әхмәтҗанов шигъри телдә тәрҗемә итте. Ул аны инде моннан 10 ел элек тәрҗемә иткән, 2007 елларда төгәлләгән идем диде. Әлбәттә, менә журналда басылган вакытта ул анда инде үзенең төзәтмәләрен кертә барды. Тагын да камилләштерә барды. Ул табигый хәл. Бу турыда да ул үзе әйтер. Мин инде менә күңелем булай иде, Илдар Кыямов безнең манзара тафруларында афоризмнарны әйтәдер иде. Һәм без инде дөресрәге безнең Мирас хезмәткәрләр һәм әлбәттә барыбыз да шушы әсәрне укучылар киләчәктә шуны китап булып чыкмасмы дигән өметтә торабыз. Әле мөмкин булса, бәлки аның шушы Баласагунинның афоризмнардан торган аерым кыскача бер нөсхәсендә бастырып булмый микән китап итеп дигән фикердә торабыз. Мин инде сүзне Рәхмәт, Рифкат әфәнде, сезгә булыр чираттагы сорау, әлбәттә кызыксындыра. Бу әсәрне тәрҗемә эше күпме дәвам итте? Аның үзенчәлеге нәрсәдә булды? Мин хөрмәтле иптәшләр, бу турсам ярында. Хөрмәтләр, бу әсәр белән шуның өчен кызыксынып киттем. Ул бит инде Türkü tilde yad etilgen en zor eserlerin birincisi. Bu bir zor eser. Mesela Ruslarda adı 11. asır diyorlar. 11. asır uzaklarında Haziran'ın yazılganına indi tizden bir 50 yıldan indi 40 yıldan 1000 yıl dolayında. Bu sırada bütün mesela Ruslarda eserinin izi de bulmayan adamda.
Hani koyayınlar, öyle tiki kağıtlarına turup kalan vakitlerden. Ama ne şimdi kolun kitap yazıp çıkargan bizim abuzaydı. Ne şimdi kolunluğa kitap olmaya bin tercüme etken. Birisi üzerinden tüp nüshası da soy bolgandır yine. Hani bir neçe nüshalar so'nundan turup kalgan bolgan hem kaybırlar birbirinden ayırırlar da bu tercüme etmeyi biraz kıyınlaştırır elbette. Lakin ne şu anın turup kalığı mine tarihte Türkiye halklarının şu kıymetli ötken turup kalığı bir zor ehemmiyette iyi. Bu Türkiye'likinin, Türkiye halklarının dünyavi uçuşka, progreska kirtken ülüşü otarga mümkün bunu. Çünkü şunu mesela vakitte bulmagan. Türkiye tilde, kıskası Türkiye tilde yazılan en zor, 11. asırda yazılan en zor eser, Kudat Kubilegindi. Dağın nesek kısımları sizin? Dağın nesek, bunu bir küpsülerge mümkün bu Kudat Kubileg'tirine. Yani bütün jurnalistlerin de kızıksındırgan bir soru bu eser nerse turunda? Hem onun boş ismi, nerse anlata? Çünkü onun tercüme varyantında da Kutadgıç bilik şunun mağnasını anlatıp gitsek dedi. Bu eserin isminde bu Kutadgıç bilik diye sözünün mesela bakitli bir itub işin biliminde kişi bakitli bularak etse, şu kitabını okusun da sonra yazar da olur. Kimde bakitli bularak etse benim kitabını okusun diye yazayındı. Şunda indi, şunlardan işlerlikle girip gitti, yani fantastik işlerliği başta. Hani tip girolarının isimleri neydi o? Ben şöyle buldu deyip kıskası anım. Şu neyse giroların, kahramanlar nesneklere teyifler diyen işkermeler kusatip bile. Nasıl bir zon itip yazıp gittiğinde. En başta bile tip giroyun işlegen, niçin o neyse han bularga telegen, han karşısına varlar hem de hizmetlere telegen indi. Han bularga han'a hizmetlere telegen o. Hem şundan kelip çıkan neticelerinde, şundan o özünün devam ettiği özünün işin toğanları payda bula. Anda ne hüftüp giroy? Şanın oğlu, toğanları, şular hareket ederlerdi başından da. Lakin bu eser, belki o birinci Koraşka eğitirken gerek, kungisi deyip eğitirken kişi, o bir uzun suza. Köp kaba soğular, köpünde. Lakin yani sevk olarak gerek. O mesela 11. asır bit o. Elbette hazırki kıska yazığız falan diyen talepler yağından elbette Türkilmezken mümkün. Lakin her vakitte bu eserlerinin kıymetini bilgilegende şu zamanın hem tarihi ehemmiyetini ilişki olarak gerek. Şundan bir mesela etirek gerekindi. Total ensiklopediya çıkkan idi. Nasıl 15 yıllar liginde. Şunda yazılgan Kudatlı bilik o totallarda köpten bilgili bulgan eser deyip yine kısaca aytip o'tilgan. Lakin bilgili buldum iken, bilgili bulsa bir eybet tabi tuldu. Ana üzüklerin içinden de kabir taşlarında turup kalgan bir şegerin üzüğü, şegerin yortusu gana indi. Şu Kudatlı bilikten alıngan. Lakin kitap üzü bu turunda ben bir şekillenip koyayım indi. Ölüsüye kadar bir kitaplar çıkarganlar bizden ağaynelerinde. 19. asırdan bir kitaplar çıkarganlar. 20. asırda devam etkenler. Lakin Kudatlı bilikni böyle çıkarmayanlar kazanışa karşı neşir etmegenler. Ben seni üzüm görmedim şunu. Şundan idi hazır hani şunda kıymetli eser bulgan, şundan öyle anın bir tane kıymetin bilip de bitirmeyenler. Anın üzükleri 19. asırın ustalarında bilgili bulgan. Şundan Kurnekli, Türko, Raslov nislep duran bir kıymetke sanamagan idi. Lakin şundan bizim otaklı kişiler indi, bir gerek de bizim hadi et emele. Indi.
Рахмати Арат мені бик көтеріп орайынды. Біздің татар yazıcısı, ол Қазан артынан өзі, шунан соң Сібірде яшеген, шунан Қалшақ армиясына тығылып енді, шунан қосылып, шунан Күншығысқа барып шыққан, Күншығыста шунда яшап, енді Түркия көшінген, міне шул Рахмати Арат бик зор ішлеген популярлатыруға. Ләкин нәрсе тулы нұсқасын тауып алушы Рахмати Арат түгел. Біздің татар башқұрт деп әйтелген, татар деп әйтсең де яры, көрнеклі филолог Зәки Вәлиди тауып алған. Зәки Вәлиди тулы нұсқасын көріп ала 1918 жылда, мәселе Орта Азияда жүргенде бір кісінің қолында бола. Шунан Зәки Вәлиди олмақшы бола, лекен кісі қимметті нәрсе, жоқ енді мен сіңа бермеймін, фәлен түген деп бермей қалдыра. Зәки Вәлиди икенші каналлар бойынша ізлеп тапмақшы бола, лекен қарасалар кісінің қолынан ол да жоғалған бола. Лекен соңынан бір елдан іздей тұрғаш, Зәки Вәлиди башқалар іздей тұрғаш, толы нұсқасын тауып алалар енді. Міне мен бұл әсәрді Зәки Вәлиди қолына іліккен толы нұсқасы бойынша тәржіме еттім. Аны өзбекілер соңынан тәржіме еткендер. Лекен солай керек, қой бір үзіклері бүтән әсерлерді де бар. Шундан соң аналик әйтемін, 19 ғасырда оқ бір нәрсе тұлы болмаған нәрсе нұсқасы болған аным. Лекен міне шунда қой бір үзіклері міне мен тәржім еттім де, міне анда қой бір үзіклер көңіл қызық қылған орындары міне бұл мен Зәки Вәлиди тапқан нұсқада жоқ. Әйтірек керек. Алар әйбетлеп яңадан әлі табырға керектір, әлбәт бардыр лекен. Бәлкі жоқтарда енді. Міне шунда қызықлы әсер енді ол. Аның жазмышы өзі де бек түрлі маяраларға душар болған. Рахмет. Рафқат әфәнді рахмет. Сұрау сізге Хатип әфәнді. Міне 11-ші ғасырда жазылған бұл әсер бүгінгі күнде не дәрежеде актуал? Ең әуел мен біраз екінші баштарына қосылмады. Міне біздің Түркі татар әдәбияты біз әйтәбіз енді 1000 жылдан артық тарихы бар. Мұның әр бір шырында шушынды тілесен енді әдәбиятыны, халықны безәрлік еткерлер, әдиплер. Әммә бұларының башында мен әйтер едім Юсуф Баласағунды һәм аның шах китабы Құтатқу білек тұра. Бәхет китабы, идара ету турында китап. Һәм менә бу китапның бу туу тарихы да ул. Караханилар дәүләте була. Урта Азияның хәзерге инде Көнбатыш Кытайның зур өлешен алган. Кыргызстан, Казакстаннан зур өлешен. Һәм менә шушы төбәктә туа. Аның теге Баласагун хәзерге Кыргызстан, Кытай чигендә. Һәм анда менә кыргызларга рәхмәт. Минем әйтүемне үзем барып күргәнем юк. Инде Баласагуныга зур һәйкәл салып куйганнар. Аннан соң инде анда Кашгарга күчә. Һәм менә бу шул тикле алга киткән ил, бит шунсында күз аллык. Менә ниләрдән безнең урта гасырларда инде хәзер шундан мөселман дөньясы, дөньядагы башка төбәкләрдәге рухи казанышларны, әдәби казанышлар алар мул үзләштергәннәр. Әгәр дә антик чорда, борынгы чорда, анда Аристотельләр, Платон, Әфлатуннар, аннан Рим шагыйрьләре башкалар көнчыгыштан шактый әйберне алган булсалар, һәм инде менә кире кайта. Аларның казанышлары инде янә мөселман дөньясына. Һәм менә шушы бу китапның тууы да мин әйтер идем, анда теге бу әдәби әсәренә түгел, бу үзенә тупланган синкретик әсәр, монда фәлсәфә дә бар, монда социология да, монда педагогика да бар. Һәм менә бу китапны менә Рифхат әфәнде дөрес әйтте, монда редакторыбыз да безнең бу инде яшәүгә менә шундый өйрәтә торган фән. Әгәр дә автор әйтә, минем бу китабымны укысаң ди, син яшәрсең, бәхеткә ирешерсең. Менә шушындый җирдә 1069-нчы, 1070-нчы елларны туа. Димәк, бу әсәрнең тууы чираклы түгел. Һәм үзеннән соңгы әдәбиятка, төрки әдәбиятларга ул искиткеч йогынты ясый. Менә мин Рифхат әфәнде белән бер мәсьәлә белән килешмәс идем. Бездә элек билгеле булмагандыр, бәлки билгеле булмаса, аның шушындый традицияларын без сизеп торабыз. Без моны инде башка авторларда, шул Хисам Катипләрдә, Мөхәммәд Яр әсәрләрен, аннан соң инде 30 Имәни, аннан соң ниләрдә башка авторларда сизилеп тора аның шушындай йогынтысы, традициялары. Мәсәлән, бигрәк тә 30 Имәнидә хәзер шушыннан. Димәк, аның традициялары килгән.
Ondan soң bu әсәрнең менә таралышы да, аның теге кулъязма әлбәттә автограф сакланмаган. Инде аның теге Вена ул заманда Истанбулда табылган, Венада хәзер шушыннан, аннан соң икенче берсе Каһирә. Каһирә басма, Каһирә нөсхәсенең шушындай да бар. Фикерне инде шундый фикердә фәндә яши. Моны заманында 15нче гасыр башларында Алтын Урдада күчергәннәр. Һәм аннан теге Идел буе белән Алтын Урда белән Мәмлүкләр Мисыры арасында тыгыз мөнәсәбәтләр була, һәм кулъязманы шуннан Каһирәгә алып киткәннәр ди. Аннан 3нчесе менә әйтелде Наманган нөсхәсе. Моны инде 1913 елда Зәки Вәлиди табып ала. Һәм менә бу әсәрне өйрәнү, фәндә теге тюркология фәндә электән үк башлана. Мәсәлән, 18-19 гасыр башларында Жауберт дигән француз галиме, ана аерым менә шундый үзекләр игътибар итә. Аның хакында кыска гына тәрҗемәләр дә бар. Аннан соң хәзер менә безнең әдәбиятыбызны, безнең фольклорыбызны өйрәнгән мәшһүр 19 йөзнең мәшһүр галиме Вамбри күп өлешен тәрҗемә итә моның. Хәзер шуннан бастыра. Аннан инде менә зур өлеш кертә анда Ратлов. Ратлов менә дөрес әйтелде. Аның менә 90нчы елны чыккан бер томын караган бар. Икенчесе 10нчы елны чыга. Алар зур китаплар, искиткеч зур өлеш кертә. Транскрипциясын һәм аннан соң тәрҗемәсен менә шундан кирип китә. Һәм инде безнең фәнебездә, безнең менә тормышыбызда аңа алга таба да игътибар ителә. Һәм менә монда менә Рәшид Рәхмәти Арат чыгышы буенча монда ул әйтелде. Зур галим. Заманында ул теге Харбинга иммиграция кичкәч, безнең Манчжуриядә анда ниләрдә, Галиябануларда уйнап йөргән кеше, Хәлилләрне башкарган кеше. Һәм аны әйтәләр Рәшид Рәхмәти Аратны менә мин 90нчы елны Финляндиягә барганнан соң анда әйтәләр, аның белән ул анда яшь килгән, шушындый гармонны аладыр да тальянны алып инде уйнап җибәрәдер. Шул вакытта күзе яшьли иде тегенең ди. Менә шушы Рәшид Рәхмәти Арат Төркиягә киткәч төркләрнең зур галим булып китә, ләкин үзебезнең татар телен, татар әдәбиятында, татар мирасында онытмый. Менә аның бу китабы, бу икенче томы Рәшид Рәхмәти Арат. Димәк, безнең татарлар зур өлеш керткән. Алга таба да хәзер монда менә рус дөньясында, рус галимнәренә менә заманында без Ильминскийны сүгәбез. Ләкин теге безнең татарларга шуны христиан чукындыру буенча баш. Ләкин Ильминский зур галим тюрколог, һәм анда да телгә ала. Алга таба хәзер башка галимнәрдә. Һәм менә рус дөньясында 19-20 йөздә инде аның Грибнев зур өлешен русчага тәрҗемә итеп чыгарды. Һәм аннан бигрәк тә менә Сергей Николаевич Иванов 1980 елны Благодатный знание исмасында бастырып чыгарды. Әйтергә кирәк, бу фәнни. Чөнки Сергей Николаевич Иванов ул Ленинград университет кафедрасы мөдире. Бек шәп шушындый теге хәзерлекле татар, төрек телләрендә белә, әдәбиятларында белә. Һәм безнең аерым башка әсәрләрендә рус теленә тәрҗемә иткән кеше. Һәм монда бик матур кириш мәкале бар. Алга таба да хәзер шундый өйрәнү дәвам итә. Үзбәкләрдән бу моннан мин әйтер идем, аларның Кәримов 71нче елны бит анда. 70нче елларның аерым китабын инмә бастырган үзбәк теленә, ана Азәрбайҗан аерым үзекләр бар. Кызганыч менә безнең татар теленә. Моның әһәмиятен аңлаучылар безнең илектә булган. Ләкин менә шушыннан тәрҗемә ителә. Мәсәлән, Махмуд Кашкарийның 1072-1074 елларында төзелгән атаклы төрки телләр сүзе Диван лугаты төрек 3 томлык. Аны бит инде безнең узган гасырның урталарында ул төрки дөньяда беренчеләрдән булып теге әзерләгән, ләкин басылмыйча кала. Һәм менә шушыннан инде монда аерым үзекләрне менә безнең Хатиба Госман үзенең борынгы төрки һәм татар әдәбият чыганакларында. Аннан мин дә христиаматиядә аерым өлешләрен бирдем. Һәм монда менә заманында менә безнең арабыздан иртәрәк китте. Алай дип әйтергә ярамый диләр инде, чөнки Ходай Тәгалә күп гомерне биргән, шунда үзе биргән, үзе алып та китә. Нигә Лена Шагирҗан моны бастырып мәдәни йомгада бастырып чыгарды. Бик матур өлешен теле әйбәт моның. Һәм шушындый әйткән иде. Бу әсәр ничек менә безнең татар укучыларына җиткергән? Бу бит зур әсәр. Бәлкем безгә күмәк рәвештә моны тәрҗемә итәргә кирәктер дип. Ләкин кызганыч менә ул менә шундый калды. Аннан соң менә шулай ук безнең арабыздан киткән Әдхәт Синугул бу әсәр белән тәрҗемә итеп менә аерым эшләр белән бастырды. Аннан заманында бу теге Нидә Семи каласында туган безнең Хәмид Тухви, аннан Кытай
Кытайга киткән, аннан өмеренең шул 40-50 елларда минегә кайткан шул нидән узган гасырда Ташкент ягына анда яшәгән зур өлешен тәрҗемә ителгәне хакында мәгълүматлар бар. Аның тәрҗемәсе кайда? Хәзер без белмибез. Һәм менә шундый ситуация, димәк, моны әсәрне безнең татар укучылар, хәзер укучыларга җиткерергә кирәк. Әлбәттә белгечләр без аны бу килештә аңлыйбыз, ләкин киң массаны, киң гавамны күзәтеп, менә шундый инде моны башкарга кирәк иде. Һәм бу эшкә менә Рифкать Әхмәтҗановның алынуы мин бик тә мантыйкый дип саныйм. Зарури дип саныйм. Чөнки моны инде гадәти тәрҗемәчегенә күчерә алмый. Монда телне белергә кирәк. Монда ул чордагы үзенчәлекләрне, ул галим кеше аларны белә. Аннан соң хәзер икенчедән аның бер шигъри куәсе бар. Шунысын да әйтим. Инде Мәҗит Гафуриның теге нәселеннән. Аннан һәм ул инде заманда менә берничә ел элек ул нинең Кутыпның 1342 ел язылган Хисрау ва Ширин хәзерге телгә тәрҗемә итеп, шулай ук аны әввәл мираста бастырды. Аннан соң менә 2004 елның без анда минем теге фәнни редактор кириш мәкаләен бастырып чыкты. Димәк, тәҗрибәсе бар иде. Һәм шушыны күчерде. Моны күз алдына китереп, бу бинихая зур хезмәт. 14 меңгә якын шигырь юлы. Һәм бу гадәти генә тәрҗемә түгел. Һәм менә без Рифкать Әхмәтҗановка рәхмәт әйтергә тиеш. Анда әлбәттә мин теге белгеч булары аерым өлешләр белән башкарда бәхәскә кергән мөмкин. Анысы икенче әйбер. Ләкин бу зур эш башкарылган. Һәм менә журналга мин әйтер идем монда. Безнең мирас журналында шушының әһәмиятен аңлап, гәрчә узакка суссалар да теге меңдә бер кичәнең бар бит анда, теге сериалларда кебек, монда теге мондый әсәр белән мавыктыру кыенрак, иртәрәк тә биргән мөмкин иде. Ләкин бастырып чыгарды. Шуңа күрә менә журналга рәхмәт. Һәм менә мин уйлыйм инде бу әсәрнең менә журналда чыккан, хәзер моны әлбәттә безнең нәшриятыбызда, тегендә монда менә Рифкать Әхмәтҗан Мәскәүгә дә мөрәҗәгать иттин, башка урынга да. Хәзер ничектер аларын белмим. Анда теләнеп йөргәнче бу китапны чыгарга дәүләт хисабына безнең Татарстан китап нәшриятын затлы китап итеп чыгарга кирәк. Әзер әйбер. Үзе исән кирә икән хәзер монда сәтмәләр кертер. Кыскасы, бу әсәрнең дөнья күрүе, менә шундый татар хәзерге телгә тәрҗемә ителеп укучыларга җитү, мин әйтерим, моны зур вакыйга безнең рухи тормышыбызда, безнең мәдәни тормышыбызда һәм гомумән иҗтимагый тормышында без буларга игътибарны юнәлтергә кирәк. Инде калган яклары буенча мин әле әйтер кирәк булса әйтермен. Рәхмәт, сорау Ләйлә ханым сезгә булыр. КФУ студентларын күрәбез без. Хәзер бер нигәле, менә мин алдым да теге әйтә бит анда. Тургеневма стенага теге эленгән икән инде мылтык. Азактын инде ул атырга тиеш әсәрнең инде ахырында. Шуңа күрә монда китапны куйган, менә монда җилләнә киләдер. Миңа җилләнә минем сабакташ дустым, Татарстанның халык шагыйре Тукай бүләге лауреаты Рәдиф Гаташ чырада автобусда миңа суза, нидән шушыннан 5 томлыгының 3 томлыгы чыккан. Менә аларны биреп җибәрде. Һәм Рәдиф Гаташның менә бу да шулай ук тормышыбызда зур вакыйга. Ансын да әйтим инде. Рәхмәт. Ләйлә ханым, КФУ студентларын күрәбез бүген залда. КФУ программасына факта кергәнме инде бу әсәр, бу программага? Иң беренче менә сүземне Рифкать абый һәм Хатип Юсуповичның фикерләренә кушылып башлыйсым килә. Аларның фикерләрен тыңлап отыру безнең өчен бүген бик кыйммәт. Чөнки әйтелгән һәрбер фикер безнең алга таба укучыларга, студентларга җиткерәче фикерләребез, тәкъдимнәребез булачак бит, әйме? Борынгы һәм урта гасыр әдәбиятын өйрәнә башлаган вакытта иң зур проблема текстларны табу һәм аннан да зуррак проблема бүген безнең студентларыбыз укырлык дәрәҗәгә китерелгән әдәби текстларны табу иде. Моңа кадәр кытыклы белек турында без әлбәттә материалларны күзәтү формасында әйтеп, үзекләр аша дәрес вакытларында фикерләребезне әйтеп китә идек. Ләкин бүгенге көндә басылып чыккан тулайым әсәрне әле безнең студентларыбыз белән ныклап алып өйрәнгәнебез юк иде. Менә бу безнең мирас журналында кытыклы билекнең басыла башлауы безнең өчен бик зур шатлык булды. Һәм инде без мирас журналын алып, бүген көндә үзебездә булдырдык. Һәм инде алга таба әлбәттә әлеге әсәрне тулайым укып үзләштерү безнең иң зур бурычларыбызның берсе булачак. Бу әсәр ни өчен бүген көндә безнең студентларыбызга кирәк? Менә минем колымда
bir бүлеге генә тора, мен кототгы бүлекнең bir үзеге генә бар. Менә шушы үзектән генә 1-2 елны сезгә укып китим әле. Харамга катылма, үзеңне нык тот. Харам ашаучыга иң тирән тамук. Уенга мавыкма, тыел үзең. Ләззәткә бирелмә, аз калды көнең. Тугрылык белән син идарә итсәң, дәүләтең яшәр, гел исән вә имин. Имин вә исән, афыйдыгыз. Үлем тоткач, малның файдасы юктыр. Турып калган малың кызыксыз йөктер. Аз ашап илбик, бул гыйбадәттә. Az сөйлә һәм өйрән улпат гадәткә. Ялагай кешене якынлаштырма. Түбән бәндәләрдән саклан. Юл куйма. Менә мин моңарчы еш кына студентлар белән укыган вакытта әйтә идем. Хөрмәтле шәкертләр, әгәр дә бүген тормышыгызда нинди дә булса проблема килеп туса, сез Каюм Насыйриның Китап әт-тәрбия китабын алып укыгыз. Чөнки аның һәрбер бүлегендә бүген сезгә киңәш бирердәй фикерләр әйтелгән. Шушы ук фикерне әлбәттә әйтәчәкбез инде кототгы белек әсәренә нисбәтле. Юкка гына автор аның исемен дә бәхет китерүче белем дип куймаган әлбәттә. Димәк, бу безнең киләчәктә шәкертләребезгә акыл фикер бирердәй әсәр. Моны үзләштерү әлбәттә безгә бик күп кыйммәтләр турында уйлану өчен җирлек булдырачак. Шуңа күрә әлбәттә бу әсәрне киләчәктә программада бик иркен рәвештә өйрәнербез дип уйлап торам инде. Рәхмәт. Хатип әфәнде, истисе сүзегез бар. Мин соңгы вакытта төрле проблемалар белән, фәнни проблемалар белән шөгыльләнәсен инде булдырылган кадәр әлбәттә. Һәм менә шушы миңа туры килде дәүләтчелек тарихы. Төркиләрдә дәүләтчелек тарихы. Һәм моңа инде әзерләнгән вакытта бу теманы буенча инде хезмәтне язырга әзерләнгән вакытта миңа антигрецияга, Кытайга, Конфуций, Hindistan чыганакларына, философларына мөрәҗәгать итәргә туры килде, аларның карашларын һәм шушы идеяның дәүләтчелек идеясе, хөкемдар идеясе безнең әдәбиятыбызда ничек чагыла. Һәм инде минем 2014 елны рус телендә дөнья күрде. Идея государственности тюрко-татарской литературы 7-16 веков. Һәм шушында менә үзәктә безнең мин анда куйдым Кытаткы бүлек, анна Алтын Урда чоры. Әгәр дә карасаң бит менә безнең халкыбыз төрки татарлар илегилектән дәүләтләре булган. Дәүләт булуны алар үзләренең яшәешен зарури санаганнар. Һәм менә шушы идея аларның әсәрләрендә гәүдәләнеш тапкан. Һәм менә безнең буеннан буена килә. Гыйса Юсуфында, Кутупта, Мөхәммәд Ярда дәүләт башында кем торырга тиеш, дәүләт нинди булырга тиеш. Һәм менә шушы яктан инде Кытаткы бүлек әсәр Юсуф Баласагунның дәүләтчелек идеяларының әдәби гәүдәләнешен бер күркәм үрнәге. Аның фикеренчә хәзер шушыннан дәүләт белән идара итәргә тиеш акыллы кеше, билимле кеше. Хәзер шушыннан инде гадел кеше һәм аның менә шушын ничек итеп ул башкалар белән идара итүе. Анда шундый профессияларга ниләр характеристика бирелә. Мәсәлән, анда вәзир нинди булырга тиеш, илче нинди булырга тиеш, сәүдәгәр, башкалар. Менә шушыларга ул шундый кыскача тасвирлама характеристика бирә. Әгәр дә менә шушылар үзләренә йөкләнгән бурычны башкарсалар, ил мәсәлән, ул дәүләт кеше организмы кебек. Һәрбер аның менә шундый организм бөтен гәүдәне тоту өчен шундый урыны бар. Шул вакытта ил, халык тормышы нормаль яшәячәк. Һәм менә шушында бу идеяларны ул бик калку гәүдәләндерә. Аннан бу әсәрдә бит менә бер кызыклы. Иң әүвәл куя менә шундый билим дигән әйбер. Билим, мәгърифәт дигән әйбер. Һәм анда менә бер чыганагында кайбер кулъянмаларында юк мондыйны әйтә. Надан сүзен дисең кайсы яктан уксаң да надан.
bu yaqdan da nadan, bu yaqdan da na. Qaybir qönülərində yox ulanın. Hem mənə şuşunda neydenində bilimlilikni in əvvəl qoya. Ədəm balasındı, başqa jan iyələrinə ayırıb duruşu tip sifat ul bilimdi. Bilimlilikni tüküklərə көтәріп maqtı. Hem mənə bu bizning ədəbiyyatımızga buyundan buyuna xas. İkinciden hazır bilim bilen birgə mında başqa sifatlarını siləşə bilüne. Bit mənə şunda elektriki ədiblər qoyalar indi siləşə bilü. Yazı, sözünü izgiləştirü. Məsələn, hazır bulay deyib ayta Xarəzmi 14-cü şairi. Mındayını ayta, Xarəzminin gərtəni toprak bulsa, əgər atın tiri tutar cihan şirə sözləri. Əgər də min ulib, benim tənim toprak olayken, benim sözümünü indi şunday məngi tutar. Hem mənəmində da siləşə bilüne. Nindi söz eytəsin sen, uylap siləş. O siləşu, söz ul mənə arslan gibi ağzından çıksa özün başına jiter. Siləşə bilü. Ondan şimdi matur əxlaqi sifatlarını bildirə. Sabırlıq, düzümlük, yerdəmçillik. Hem ondan indi mənə hünərçilik, başqalar. Hem mında tağın bir bölüge varanın şairlər turunda. Mənə dey şairlər dey kişi kungülünün dey tüpkülündən dey. Dingizdən şunda inciler yığan kişilik şunda xəzilələrini tabalar dey. Sin dey şunda müracaat etə. Sin alarını yaxşılıq bilən tutdu. Əgər də alar eytkən söz məngilikə qala. Əgər də alarının kungülün көрməsən dey. Mana bizim törələrə bara aytırğa kirək. Senin ismin yamanatın bilen sen tarixqa kirib qalırsın. Mənə şuşunday sifatlar onda. Men mənə mındaqday konkret misalları bilen hazır şuşundan. Ul indi türlü tarmaqlar boyunca öz oquşlarına dəris verə, qibrət, sabaq verə, özləştirə. Şuşlay yaşagız deyib. Рәхмәт. Хәзер инде журналистларның сорауларына күчәбез. Рәхим итегез сорауларыгыз. Тоқсан мен бір сөз айтайын ба? Мөмкин, Рифқат абай әйтегез. Мына бұл нәрсе, бұл әсәрдің русша тәржімелері турында қойып тоқтамен сөйлесем, естілер көп көрінейін, өбетірек көрін. Шunu қойып мына yazmışların, Rus yazmışların tәржімелері, қойып біздің оғайнелердің һәм біздегі бір ханымның кімәл ісімі tercüme ete başlayan idi Kudatlı Bölük'ne. Şağırcan tercümesini ettim. Ben Allah bitmene şunu da etmek istiyorum. Rusçaga tercüme o leset olbit ol. Eybet değil o. Biz mine bu Kudatlı Bölük'ne... Yok, Rifkat Efendi, ol bulay deydi. Leni Hanım'ın hazır şundan, min Pekin'da şıkkan şuşunun basmasın, original basmasın, mena kimdir verdi mi hatırlayayım. Min şunun negizinde tercüme ettim. Anlamagan yerlerinde Rusçaga da müracaat ettim deyip şuşunda anlattım. Bilmem mine min yara şulay busunda lakin mine Rusçaga müracaat etip Rusça tercümeler bilen Moğol yaramı diye size etmezsem kine. Bizim tille bilerle değişmez. Eser orqalı, anın tarixida şuna bir şağıla, Tatar tilin tarixi. Ol bitmine bu da Kudatlı Bölük Uzbek eserler tügül, o bigerekte Uygur tiline yakın. Lakin Uygur eserler tügül. Bütün Türkiye halklarının ortak mirası. Hemen her bir halk anda üzündekine bulgan gıbarelerini, üzündekine bulgan sözlerini tabi ala. Nüfula bulgaç. Ana Rusça tercümelerle Moğol'a yaramıydı ulemin. Şunu fikrini etezim kine. Rahmet indiki tercüme edenler yarıyla nedir bilim bileler. Lakin Rusça tercümeler boyunca bu eser turunda dürüst güzelliklerini durduruk kıyın. Hem onda bit. Mene elbette anlaşıla. Mesela bir bilgili strafasına giderim. Kişi kurku 100 ul, bu 100 kurku kuz. Bu uz kurku til ul, bu til kurku söz. Köbüsü anlaşılamında yollar hazır şuşundan eserde. Elbette neler arada bir hazır okuyuşa anlaşılmagan yollar var. Bizim bit bulayrak aytabız. Mene şuşuna mene iliki eserler Kılgaliyler hazır ağır til bilen yazgan neler Muhammed Yarlar ağır til bilen, alar ağır til bilen yazmagan dostlarım, can kiseklerim. Alar şul şırdağı til okuşlarının tili bilen yazganlar. Biz ul tilini bilmeyiz. Biz özümüz gayipli tili bizning mene iskitkiş boy tili bizning. Şundan müracaat etse, gacep mi mene az mı köp mü başka tillerinde bilem. Türkiye Tatar tili iskitkiş boy, biz şul boylıkның bir 80%'ın faydalanma neden? 80% faydalanmıyoruz. Baylık şitte kala. Mene biz şu tilini öğrenmiyoruz. Şuna göre alanın eserleri anlayışsız duyular.
Kıskası etmek şular sizde de etmek şular bu eser oku benim tecrübem oku ben üzerinde okusam da bir elbette Tuğan tilimizin boyluğu sizlerge mümkünlük biri. Tuğan tilimizden hürmet uyata deyip etmekçi bulamın. Рәхмәт бик зур. Сорауларыгыз бармы, коллегалар? Студентлар, бәлки сезнең сорауларыгыз бардыр. Әгәр сораулар булмаса, матбугат конференциясын төгәллибез. Бик зур рәхмәт килүегез өчен, рәхмәт мәгълүматларыгыз өчен. Исән сау булыгыз. Тукта бер момент. Менә теге Кудайга бер менә шундый калын китап ул. Bizden ulemaz değil, puştek güne bir Men 14 ming şiiri yılı. Ne görüyorsun ne kitap kalın. Nasıl bir kitap ne yazarlar? Mün yılı bizim zevkler, burunlar. Eğer de Rifkat Efendi mınday halı, kaybır özün büyük sanağanlarda mınday eser bulsa, alar күрсәтәbilirler idi. Biz mınday baylığımızı күрсәтә, tiyişince propagandalı bilmeyiz. Gavamga, massıga jitkire bilmeyiz. Mınday baylıklar bizde gajayip köp. Türlü şurda, türlü devirde. 1000 yıllık bizim babalar ne şey yazganlarına, görüyorsun? Yarım 1000 yıllık değil.